Матур сәламне олы шатлык белән Саратов өлкәсе Балакова шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең күркәм туган көнен яраткан улыбыз Нугаев Данис Фәргать улы каршылый. Аңа 12 яшь тула. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан әтисе Фәргать Рәшитович, әнисе Гөлнара Расимовна котлыйлар. Шушы теләкләргә яраткан әбикалары, бабакалары һәм барча туганнары, дуслары кушылалар. Алтын алмабыз шәһәрдә туып үссә дә бик нык авылын, иске мастякны яратып, әби-бабасы яннарына канатланып кайта. Данисыбыз акыллы, тәртипле, күпләрнең күңелләрен яулап алырдай бала булып үсә. Данис тик тормас, нык, актив бала. Ул яратып спорт белән шөгыльләнә. Бер сүз белән әйткәндә, ул бу дөньяны сөеп, күпне белергә ашыккан сабыебыз. Без якыннары өчен бик иркә һәм назлы, яраткан кешебез булып тора. Балабыз, гомерләреңдә начар кешеләргә юлыкма. Бары тик чын дуслар гына янәшәңдә булсын. Һәр көннән тормышта ям, тәм табып, ләззәтләнеп яшә. Без әти-әниеңә ярдәмче, туганнарың өчен яраткан эне, ә инде әби-бабаларыңа газиз онак булып торасың. Кадерле без, бүгенге бәйрәмеңдә иң мөһиме синең бар хыялларыңның чынга ашуын телибез. Һәр вакыт гел яктылыкка омтыл. Бел, бу дөнья катлаулы булса да, аның матур яклары бик күп. Бүген безнең улыбызның күркәм гомер бәйрәме. Аңа диеп җыеп куйдык матур теләк бәйләме. Бу бәйләмдә чын күңелдән төрдек бәхет, шатлыгын, я бер Аллам, бирче өстәп улыбызга саулыгын. Балабызны ак биләүгә тугаштан тергән идек. Безнең бәхеткә туган бу алтыным дигән идек. Бүген дә син безнең өчен бары сабый баладыр. Дөрес, гомерләр әкренләп үтеп китеп барадыр. Шуңа күрә һәр бер көннән яшә син ямин табып. Һәр минуттан гомереңнең ләззәтен генә татып. Дус ишләрең бик күп синең, уртак сүзне табасың. Бар әйберне бик тиз итеп улым аңлап аласың. Сыкланабыз да без сиңа, күзләр тимәсен дибез. Синең өчен матур җырны яңгыратырга өндибез. Кадерле Данис, бар якыннарыңа да кушылып, сиңа бары бәхет телибез һәм алдагы җырны бергәләп тыңларга чакырабыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем улым гынам, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара. Үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың. Мин ышанам сиңа улым, улыкаем улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр барыр юлың.
зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай. Син дип дибәр, син дип